Алдагы сәләмебез зур Черклей авылына юллана. Бүген үзенең матур туган көнен милләттәшебез Махмутова Кадрия Рамазановна каршылый. Матур туган көне белән аны улы Рәшид, килене Асия, аныклары Үмәр, Диния һәм Мәрьям. Кузнецк шәһәреннән кызы Дания, аныгы Рөстәм, Самар шәһәреннән улы Али, килене Гөлия ихластан котлыйлар. Безнең әниебез тимердәй кырыш, нечкә күңелле, ләкин нык рухлы хатын-кыз. Бик иртә яраткан тормыш иптәшен югалтып, ул бу тормышта тайпылып калмый. Бар көчен җыеп, безне 3 баласын үстерергә тырыша. Әйе, исебезгә төшергән саен әниебезне кызганып та куябыз. Шул ук вакытта горурланабыз да аның белән. Күп төннәре йокысыз узды, күп көннәре безнең хакта борчылып үтте. Ләкин син, әнкәй, бер генә дә уфтанмадың. Безгә биреп бар күңел җылыңны исән булсыннар дип үстердең. Ана хакын хаклап тырышабыз, шатлык белән үтсен гомерең. Сагынып кайтабыз канатланып, күрергә диеп әниебез сине. Сине күрү белән саф, ягымлы, җылы хисләр били күңелне. Әнкәй, син бит безнең өчен якты кояш, нурлы ай кебек, бәхет, шатлык, ныклы сәламәтлек, юлдаш булсын сиңа гомерлек. Без бәхетле, балам дигән сүзне яратып дәшкәнгә әнкәбез. Һәр көнендә куанычлар гына булсак иде диеп сөеп әйтәбез. Син булганга күрә генә әнкәй, бу дөньяда бары нур гына. Нур сүнмәсен, һич тә сүрелмәсен. Озак яшә, исән бул гына. Булмасак та синең яннарыңда янәшә бездә кебек йөрисең. Һәрбер сүзең һәм киңәшең белән яхшылыклар гына телисең. Син бит якты кояш кебек, мәрхәмәтле, матур күңелле. Бар җылыңны, бар назыңны безгә, балаларыңа бирдең. Бәхет нуры япсын күгеңне. Кадерле Кадрия апа, киләчәктә дә бала оныкларыгызның кадер-хөрмәтенә төренеп яшәгез. Гомерегез бәхетле үтсен. Uzak күрми торсам, күңелем тула, Очар коштай җаным талпына. Нидер җитми кебек көннәремә, күңелгәем өзелеп сагына. Тырышасың бит син, безнең өчен барсын эшлисең. Әни бәгърем диеп, кадерләп яшибез. Йөрәкләрнең назлы сүзләр белән дәшә.
кисеп